Бигрәк тә актуаль дип әйтәбез, бик әһәмиятле быел. Сез белгәнчә инде үзебезнең республика президентының указы белән игълан ителгән бу инде 2001 ел бердәмлек һәм туган телләр елы итеп игълан ителгән. Шуңа инде менә шушы үзебезнең юбилейбез бигрәк тә әһәмиятле быел. Без аны бөтенебездә менә өлкәнрәк кешеләр инде шушы Тукай, Абдулла Тукайның шигырьләре белән тәрбияләндек без мәктәптә. Безнең иң яраткан шигырьләребез, без аның һәрбер шигырен яттан беләдек. Мин хәзер дә бик өметләнәм. Мәктәптә хәзер дә балалар аны бик яратып өйрәнәләр, тыңлыйлар аның шигырьләрен. Әйе, үзебезнең туган телебезне, татар телен безне бик нык хөрмәтләбез, яратабыз. Ләкин менә ничәнчедер, кайсыдыр бер вакытта 90-нчы еллардан соң генә игътибар беткән иде. Менә соңгы елларда игътибар тагын үзебезнең туган телгә артты. Үзебезнең президентыбыз ягыннан, хөкүмәт ягыннан менә шушы телгә инде без үзебезнең телебезне онытырга тиеш түгел, без аны өйрәнергә тиеш, белергә тиеш, яратырга тиеш. Һәм без инде соңгы вакытларда бик күп чаралар без инде күбрәк үзебезнең туган телендә үткәрергә тырышабыз. Мәктәптә дә, балалар бакчасында да, бәләкәйдән балаларга инде шушы татарча, монда инде мәктәптә генә түгел, бигрәк тә менә әти-әниләргә өйдә үзебез балаларыбыз белән татарча сөйләшергә кирәк, татар телен өйрәнергә кирәк, яратырга кирәк. Добрый вечер, уважаемые знакомцы. Если позволите, на русском скажу, потому что в России чуть-чуть забывается, к сожалению. Тоже хотел присоединиться к тем словам, которые были присоединены, поздравить вас с этим большим, добрым, светлым праздником, наверное, одним из самых лучших праздников татарского народа. И мне кажется, что пока мы будем чтить и помнить такие свои традиционные праздники, то мы и сохраним свое лицо и лицо нашей национальности. Я бы от лица нефтяников Татарстана, руководства «Татнефти» хотел бы тоже поздравить, присоединиться и поздравить от руководства компании, от себя лично с этим большим праздником, пожелать вам всего наилучшего. Наверное, нужно сказать, что нашим районам повезло, что у нас есть такая компания «Татнефть», которая работает в нашем регионе. И пока эта компания работает и работает успешно, она всегда помогала, помогает и будет помогать всем регионам, наверное. Потому что политика «Татнефти», она была всегда социально направленной и ориентировалась на те регионы, в которых мы живем. Позвольте вас поздравить с этим великим праздником, пожелать всего самого главного, наверное, здоровья больше всего в это сложное время. Рахман, спасибо. Мен кішілікке жәңгерге тұрата бейтарап болмаған Ознақай халқы. Шынында шу хәтлі ұлы берген. Дүниеде өзінің нәсілдің турында, өзінің милләттің турында қойылықтып ешіл дәнді оларақ ебір бар мекен. Міне біздің Ознақай районы, Ознақай районының yüzі, міне шушындай халқының көп болуы білән де қойылып тұр. Шынында бек көп шаралар бүгін біздің мектеплерімізде балалар белән үткәрелә, өлкәннәр белән үткәрелә, үзебезнең ветераннарыбыз белән үткәрелә. Мин күңелем сукланып, күңелем шул хәтле булып кайтты менә үзебезнең Тукай һәйкәле яныннан да. Анда 100 генә кеше түгел, өлкәннәр үзләре теләп шул хәтле килгәннәр. Бу үзебезнең Тукайыбызга, мәгъшәрияткә, үзебезнең әни теленә карата, үзебезнең булган улы хөрмәтебез дип әйтәсем килә. Hayırlı gün,
şairimiz Abdullah Tokay'ın tuğuna 135 yıl toluğunayından әзерләнгән бәйрәмебезне бишек җыры белән башлап җибәрүебез юкка түгел. Тукайыбыз кулдан кулга күчеп үзенә сыйыныр урын эзләгәндә дә, үсеп буйга җиткәндә дә һәм җиткәч тә, халык шагыйре булып танылгач та, аннан назын татырга өлгермәгән сабый, үзенең гаҗәеп сизгер нечкә күңелендә әнисенең бишек җырын йөрткәндер, үзенең бала чакларын еш исенә төшергәндер. Әйе, Тукай балалар дөньясын нечкәләп белгән. Кешелекле, эшчән, белемле, тәрбияле булып үсүләрен теләгән. Бу аның иҗатыннан бик яхшы күренә. Şehriye sevişli balalar, terbiyeciler, ülkenler, bizden çeşitli şairlerimiz. Bizden bugün bu kişiye büyük şairimiz Abdullah Tokay'cıydı. Halk çeyilgan жерде, halk özünün meşhur jiyinlari bilen güçlü. Hem onu jiyinlar jiya turgan halkni halk zorlay, sonlay. Lekin bizge mana bu jiyiluguna jetmey. Biz özümüzün dinimizni, tilimizni hem ruhiyliklığımızı östürerge tiyişmiz. Eğer endi bizden ruhu düşeyken, joydakının ruhu düşeyken, ağılın endi atı şapmaydilar. Kileşekte at üstünde yerde kalır için bizge özümüzden tilimizni östürerge, özümüzden tilimizde, ana tilimizde söyleşerge, yolalarımızı, barlık ırf adetlerimizni turguzurga, hem tarihka eğlenip kaytıp, qora, barlıq, kileşekte milli ruh bilen duyum atlap kirge gerek. Lokma dil, güzel dil, ata anamın dili. Dünyada çok şey gördüm, sizin sayenizde lokma dil. Evveller lokma dilde, anam beni beşikte yerleyip, sonra gecelerle nenem nahıl söyleyip. Длинный мальчик стак, и мальчишки, хайреники джербекум, дезервация заточену граб, и вапрелюр жаник бахташхарум. Хорнер шенчар, борж гасмук, азлив ляц, инчворумнем востахелем десхавет. Тедук мернек, ескамернек морацвaz, teduk капрек, капрем хавер кезесет. O korkup düşmanın önünde titreyip kaldırdı ellerini. Savaşın en kızıştığı anda bıraktı elinde silahı. Dağını bağırıp ve sığıp arkadan elini bağladı. Üzerinde dağ kadar yük bindirip kamçılayarak götürdü. Musa Ceri, oyaksız. Oyaktan tuzlayışı. Tek. Oyaksız. Gel. Kavuşama. Gülüp karşıma. Düşman üzdü benim ayağımını. Diz çökmegen için karşına. Kul düzüm, yollarında nin düğüne, jip dağlar kurmadım. Muhabbet tavuğuna da düzlük bitsin, kurmadım. Hükmet olandım, toptaldım, mutlu başlarda kalıp, bir yaşmadım, benim çıktım, taş civarlarını yarıp. Köp işler görüp, bilgisizdir kayda taşlar bu takdirin. Kayda varsan, kayda dursan, nişlesen de, köngülümden belki kalır tuğan jirim.
yarım var. Halkım yaşar dilimizde. Ömür boyuna alıp güreşken. Gururluğun her şart saklap kalan. Baş ilegen, kurutup güreşten. Meydanlarga çıkıp söz alırga haklarım var, bilem. Çünkü min bit şiksiz gururlanam tuğan tilim bilen. Tuğan tilim enkem sizi aşar, yüreğime inken. Şuna göre başım gurur tutup atlap yürüm jirden. Kimsetilgen, jebirlengen tilim, indi köküne tüken. Kıyımlıklar aşağı şınıkkan ol, tegeremi tüben. Matur resim yosun, eti, eni. Ortada bir bebi, nıklamıra korasan, ul bebi uzun neni. Enisi mine neni, etisi mine eti. Yosak koydum bir babay, sokalı zor, oy oy oy. Baba altından konuşmayı, yüdüre neni malay. Ondan boşuna yosadın, tüyedim ama kolay. Kurgeniniz var mı öyle, tütünsüz birer malay. Ondan yosadın evi, pişireten bir memi. Üstel ortunda oturar, memi götürüp bir bebi. Kukta yosadın koyar, ondan bir kup bebiler. Koyuş gibi yılmaygan, bir kup eniler. Kukta koyar, jirde koyar. Bütün jir nurga doldu. Benim şu resmim en matur resim buldu. Köpme göz yaşları dökülgen. Milli hisler bilen yakınlanıp, sızılıp şığa bölünden. Mağrifet nuru ışar, küp nefselerine